Дуслар, карагыз әле, моның бит сәгате җиткән, Җәвит абый күренми әле. Әйдә, әйдә, үзебез бергәләп менә шушы ишек алдын гөрләтеп җырлап алыйк әле сезнең белән. Әйдә әле. Әйдә бер күбәләк җырлыйк. Әйдә күбәләкне. Әйдә. Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Күбәләк гөлләргә кунса гөлләр тибрәлә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Ул да мине сагынганда күбәләгем түгәрәгем, асыл кошым сандугачым җырлап җибәрә микән? Эй! Hey! Тау астында, тау астында салкын чишмә түгәрәк. Тау астында, тау астында салкын чишмә түгәрәк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кошым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Очып барып кайтыр идем, күбәләгем түгәрәгем. Асыл кошым сандугачым, әгәр булсам күбәләк. Көнендә рәхәт була болыннарда уйнарга. Карагыз әле! Көнендә рәхәт була Үзе килә! болыннарда уйнарга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Әйдә бергә җырлыйк әле, дуслар килгән тыңларга. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый былбыл, сайрый былбыл, сайрый былбыл үзәндә. Сайрый Былбыллар үзәндә, үзәгем өзелгәндә. Сайрый былбыллар үзәндә, үзәгем өзелгәндә. Өзелгәндә. Ай, егетләр, кызлар, хәерле көн, ни хәлләрегез бар? Әу. Син булмаганда үзем идарә итеп алдым әле ишек алды белән. Ах. Ничек сезгә ошадымы? Шәп, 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 шәп. Илдар. Молодец. Әйе. Менә Нихәл, кода, Җәвит абый, исәнмесез? нихәл. Без кеттек, Җәвит абый, кеттек сезне. исәнмесез. Аллага шөкер, Эй. килдегез. Килми диләр, как будто. Бик көткән Җәвит абый яшәгән, үзе карале. килде. Менә мин юктан файдаланып, капка төбен яулап алганнар. Әйе, калдырырга ярамый, ә? Менә Ирек дус, име? Әле минем ипигә кереп, әле капка төбендә кәмит җәвит оештырып ята. Ну, Җәвит абый, синең ипи тәмле, конечно. А, Чөнки ул чүпрәдән ясалган. Карале, Капка бер генә секундта калдырырга ярамый. Ярамый. Сразу занимать итәләр. Калдырмадык без Илдар белән капка төбендә рәхәтләнеп күңелле булсын өчен күрше авылга барып гармунчы эзләп йөрибез. Ә монда көтү белән Пачкасы белән. Пачкасы белән, әнә ничәр нәрсә, пачкасы белән, пачкасы белән. Ах! Әйе. Авыл саен гармунчы уйнаучысы гына юк, ә? Сепаратор, сепаратор, сепаратор Казаны. Сепаратор Казаны. Туганнарым, дус ишләр, барыгыз да тазамы? Туганнарым, дус ишләр, барыгыз да тазамы? Аллага шөкер. Тукта! Булды, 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 смирно. Менә күрдеңме? Менә дилбегәне генә ычкындыру җитә, име туктатып булмый. Мишәрләр бигрәк тә. Чөнки Чувашиядән килгән Татарстанның ат казанган артисты Илдус Шайдуллин. Күп Илдус, уйнаса түләп бетерә алмабыз. бер сорау бирим әле. Чувашиянең башкаласы нинди шәһәр? Чувашиянең башкаласы Урмай. Ай, ял, ялгыш әйтәм. Чебоксар. Юк. Чувашингтон. Чувашстон. Юк, Чувашингтон. Ә, Чувашингтон. Да, зурлап әйттем. Җәвит абый, нишләп Чувашия дигәч минем күз алдына сразу югары сыйфатлы носки килеп баса микән ул, ә? Әйбәт трикотаж. Я, аларныңмы? Ул гына түгел, миңа Чувашия Урмай дигәч, беренче чиратта име Мишәрләр фольклор ансамбле күз алдына килеп баса. Андагы талантлы кызлар, талантлы апалар, аларның кыланмышлары, аларның җырлары, аларның чыгышлары үзе зур бәйрәм. Шулай бит? Ай, рәхмәт, Ах, мактадың, менә, ай, рәхмәт. Күрдеңме? Кунак булсаң, тыйнак бул дип әйтәләр. Әйе. Әмма дә ләкин капка төбендә тыйнак булу бер дә килешеп бетми. Менә шушылай булырга тиеш. Шулай бит, килешәсеңме? Шулай, шулай, шулай. Иң әйбәте, Илдар, мин сиңа Килгәндә үк әйтеп килдем. Кунакның иң яхшысы вакытында килеп, вакытында кайтып киткәне. Без монда кайтып китәргә җыймыйбыз. Әйе, без монда озак булабыз әле. Кунак дигәннән, Җәвит абый, менә шулай бер ир вакытсыз командировкадан өенә кайтып кергән икән. Кайтып керсә, хатыны халаттан гына китап укып утыра. Мужик инде аптырап, нәрсә хатын? Илһам килдеме әллә дип сорый икән. Хатыны калтырап чыккан. Илһам чыгыш шкафтан мужик тәки белде дип әйткән. Менә андый илһамнар килә күрмәсен. Утырыйк әле, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар. Кунак. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, Кәмит Җәвиттә капка төбендә бүген шундый шәп талантлы җегетләр, талантлы кызларыбызның берсе таныштырып китим әле. Шуңа күрә ашыгам, якташым, Башкортстан кызы чыгышы белән, әмма ләкин иҗаты һаман да Чаллы шәһәрендә дәвам итә. Бик күп җырлар авторы. Үзе әйтүенчә 300 дән артык җырым бар диде. Җырлана, һәм популяр җырлар авторы. Һәм шулай ук автор башкаручы Флюра Талипова! Эх, Флюрәкәй, Флюрә, Флюрә! Менә шушы җырлар язганыңа, уйный белгәнеңә, шуңа күрә яратам мин сине, шуңа күрә. Ват, Флюрә. Эй, рәхмәт, Җәүдәт әфәнде, рәхмәт. Җәүдәт абый, Флюрә ханымнан да бәхетлерәк ханым юк бүген. 5 ир-ат арасында бер үзе утыра бит ул, ә? Әйтмә. Мин шундый бәхетле бүген. Ике, нинди 5 егет арасында бер үзем бүген. Бишәү түгел әле, әле алтау ахыры. Ничә? Тагын кем бар? Менә күз алдына китерегез. Сыер көтүенә бер үгезне чыгарып җибәрсәгез, шуның кебек булды бу. Юк, җәмәгать, дөнья хатын-кызлардан башка ямьсез булыр ди, шулай бит. Күз алдына китерәсезме? Менә без утырабыз инде, болытлар. Һәм офыктан матур булып яктыртып кояш чыга. Мин бүген Флюра ханымны менә шул кояшка тиңлим. Чөнки бүген безнең Кәмит Җәвитнең капка төбенең кояшы. Кул чабып алыйк әле! Менә бу егете белән дә таныштырып китәсем килә. Чыннан да бүген Азнакайлар көне дисәм дә дөрес булыр. Чөнки Азнакай егете, талантлы егетләребезнең берсе, кайда эшләгәнен белмим. Әмма дә ләкин гармунчы буларак, оста гармунчы икәнен беләм. Рузил Валиев! Эх! Ах! Ни өчен беләм? Чөнки синең әле 2 туганмы, 3 туган энекәшең Дәниф Сафиуллин бар. Әйбәт, тоже гармунчы. Сезнең нәселегез белән бер эш рәте белми, шул гармунда гына уйный беләсез ахры. Соң үзем әйттем бит инде, Җәвит абыйга бар дип. Бераз шулай ук Азнакай егете, талантлы егетләребезнең берсе, алып баручы, алып кайтучы, экономист, счетовод, бухгалтер, завсклад, охранник, шоумен, талантлы егетләребезнең музыкант буларак әйтеп тә тормыйм, әле пародия остасы Илдар Ямалиев! Ат әйттемме? Вообще, Җәвит абый, Азнакайны яратканыгызны элек-электән беләм. Зөлфия апаның популяр җыры да бар бит, менә Азнакай турында. Азнакай, Азнакай, балкыйсың йолдызлардай дип. Шулай бит? Йөрәгемне гашыйк иткән син җирдәге тулган ай. Иң популяр җырларның берсе Азнакай турында. Аның сүзләрен кем язганын беләсеңме соң? Җәвит абый язса гына мондый. Талантлы егетләрнең берсе Җәвит Шакиров язган. Менә моның өчен хөрмәтем тагын да күбрәк. Шуңа Зөлфия апагызны шул җырны җырлагач, име Азнакай кызы дип ул бүләк бирәләр, ул чәчәк бирәләр име. Ну әйтмәдек инде башта, Азнакай, Азнакай шулай дип калсын. Әмма ләкин вакытында ул җыр популяр әле дә җырлыйлар, Аллага шөкер. Менә җәмәгать, мин белүемчә, Ирек, син Балтачтан. Әйе. Менә мин Балтачларны ни өчен яратам, име? Алар тыйнак, уңган, булган, ну талантлар күп бит Балтачтан. Әллә Казан арты булганга, Казанга якын булгангамы? Шуңа күрә дә, Ирек, таныштырып та китмәсәм, сине халык болай да таный. Чөнки синең име Мөнир Рахмаевка ясаган пародия бар ие. Син анда бер сикереп тә куйдың име? Чалбар төбе жыртылып та китте. Ирек Фатыйхов бу. Талантлы егетләребезнең берсе. Шоумен, пародия остасы. Ике авыл дус дус малае бергә бер авылда, бер урамда туып үскәннәр, бергә мәктәпкә укырга кергәннәр. Бер парта артында 11 класс укып чыккачтан, һәр кеше бит үз юлын сайлый. Кемдер авылда кала, кемдер шәһәргә. Бер дус авылда калган, берсе шәһәргә укырга киткән. Медицинский университетка стоматологический отделениегә укырга кергән дә икән инде. Бу 5 курс укып, анда 5-6 курс укып чыккачтан инде авылда калган дустын бик сагынган, бер кичен уйлап утыра икән. Эх, дип әйтә, ди, безнең яшьлек еллары бар иде. Бергә бик матур үскән дустым бар бит минем. Эх, бер генә күрешеп, элеккечә сөйләшеп утырасы иде. Бар бит телефон, алган телефонын шалтырата. Дустым, кил әле шәһәргә, синең белән күптән күрешкән юк, бер кич икән сөйләшеп уздырыйк әле. Ну инде без авыл егетләренә әтте икән, җәт, икенче көнне машинасын кабызган, утырган, киткән. Тегенең больницаны эзләп тапкан, кабинетына кергән, икәү сөйләшеп утыралар. Теге стоматолог дусты врач белән бер вакытны стоматолог дустына врачка шалтыраталар телефоннан. Телефон алды, алло, матурым дип әйтә, хатыны шалтырата, матурым, өйдә әзрәк мәшәкатьләр килеп чыкты. Кайтып кил әле. Ну син попробуй эшне бит инде. Кабинетны врач кеше ташлап китә алмый. Нишләргә? Уйлап тапкан теге авылда килгән дустына аппак халатын кигезгән, ак теге эшләпәсен кигезгән дә утыртып калдырган. Дустым, андый-мондый кеше килсә, задержать итерсең. Мин скоро киләм дип әйтә, кайтып киткән. Ну ярар, теге авылдан килгән дусты инде аппак халатлар белән почти врач утыра кабинетта, бер вакыт ишеккә шакылдыйлар. Керегез дип әйтә, ди. Ишектән килеп керә бер деловой гына бер апаң, бөтен бармаклары весь алтын, бөтен муены алтын. Өстендә норковый шуба, кулда 500 мең сум акча. Керегез, килеп керә апа. Исәнмесез, исәнмесез, улым, исәнмесез, апа. Улым, сез мул врач, да, мин монда бит 500 меңне терәп тора. Безнең татар обычно бит инде ул врачка кергәндә иң беренче акча керә, моның да баштан акча керде ди. Сез мул врач, Кайдан да, ничектер да. бездә алай түгел. Белмим, безләрдә шулайрак инде иногда. Син мул врач, да, апа, мин врач, монда бит 500 бит врач ясады моны. Улым, синең тәне буе тешем сызлады. Әгәр дә тешемнең авыртканын бастырсаң, 500 мең акча бирәм дип әйтә ди. Апа, утырыгыз, решаемый вопрос. Апаны утырткан, теге авырткан тешен эзләп тапканнар, плоскогубцы белән эзләп табып суырып алганнар. 500 меңне биреп, апа кайтып киткән. Теге довольный авылдан да килде монда, врач утыра бит кабинетта, авыл егете кесәдә 500 мең сум акча да бар. Озак та үтми, тагын ишеккә шакылдыйлар. Керегез дип әйтә ди. Килеп керә, 2 метрлы, бөтен бите җын, бөтен тәне наколка, весь монда вообще инде бандитка охшаган бер мужик, кулда 2 миллион сум акча. Килеп керде ди. Здорово. Исәнмесез, син мул врач. Мин врач. Курка калган теге җегет. Син мул бүген теш лечить иттең. Мин теш лечить иттем дип әйтә ди. Брат, мин сиңа рәхмәт әйтергә килдем. Әле 2 миллион сум акча да бирәм. Син бүген минем тещаның теше белән телен бутаган дип әйтә ди. Җәвит абый, тел мәсьәләсенә кереп киткәч, мәйдан, без бит инде артистлар сөйләшүне яратабыз, әйеме? Но кайбер вакыт менә сөйләшмәү дә әйбәт бит ул. Шулай бер егет өйләнгән дә икән, күпмедер торганнан соң мулла янына барган. Әйтә ди, зарлана ди, мулла абый, мулла абый, менә хатын белән талашкан идек, бер атна инде минем белән сөйләшми дип әйтә ди. Мулла абый тәңгә караганда, эй, улым, саклана, андый хатыннар хәзер бик сирәк дип әйтте ди. Җәвит абый, шулай берәү ресторанга кергәндә, официант моның янына килгән, сорый икән, нәрсә ашыйсыгыз килә дип. Теге егет әйтә, әнә тегендә утырган бер абый ашап утырамы? Менә минем дә шул ризыкны ашыйсым килә дип әйткән. Шуннан официант хәзер бер минут дип китеп барган. Бер минуттан соң килгәндә, гафу итегез, мин ничек кенә сорамадым, ләкин ул ризыкны бирмәде дип әйтә. Илдарның теге башта кунак темасына сөйләгәнне, ире командировкадан кайтып килгән, хатыны китап укыра дип, укып утыра дип сөйләгән мәзәкнең дәвамы да бар бит. Нури командировкадан кайтып кергән. Вәй, карый, хатыны янында чит ир. Кухняда йөри. Бә хәзер эләктереп алган да кил әле монда. Менә болай, син дә минем хатынны яратасың, мин дә ансыз яши алмыйм. Давай болай итәбез. Мин сугышып фәлән итеп тормыйм. Менә хәзер сейфтан пистолетын алганда, менә 2 тапкыр атам. Икебез дә үлгән булып хәзер ятабыз. Хатын йокы бүлмәсеннән чыга, кем янына беренче килә, хатын шуның белән кала. Хәзер пистолетын алган, 2 тапкыр күккә пах-пах аткан, икесе дә сузылып ятканнар, хатын йөгереп чыкканда, Абдрахман, чык! Бу диваналар атылып үлде дип әйтте. Акыллы хатын. Я, бу командировка темасы ул бит популяр темаларның берсе инде. Бер ел кайтып кергән командировкадан. Ишектән кайтып керүгә попугай. Хәерле көн кайттың менә. Ире хатынга, карале, Җаным, бәгырем, син минем попугайны сөйләшергә өйрәткәнсең икән. Ай, молодец. Кер, минем дивана командировкада, дип әйтә. Теге, Җәвит абый. Командировка дигәннән тоже бер мәзәк искә килеп төште. Командировка обычно кемнәр китә? Дальнобойщиклар. Бер вакытны бер дальнобойщик киткән дальнобойга инде үзенең эше буенча. Но өйдә бит хатын калган, барга мебель китергәннәр диде, мебель. Ну бит безнең хатыннар алар обычно сюрприз ясарга яраталар. Мебель китергәннәр, моның мужик кайтканча дип әйтә, мебельне җыйдырып куйым әле. Мужик кайтканнан сюрприз булсын. Обычно кемгә керәбез? Күршегә керәбез, безгә күрше һәр вакытта теге выручать итә. Кергән ди күршегә, күрше, менә шундый-шундый положение, безгә мебель китерделәр. Минеке командировкада ул кайтканча сюрприз ясарга телим, мебельне җыеп бирә алмассың микән? Ну инде күрше кеше кайчан отказ биргәне бар. Обязательно керәм дип әйтә. Кергән тегенең күршесе монда мебельне җыеп ята икән. Калынрак киенеп кергән, по-моему, өстенә свитерлар, ике кат штаннар, бик каты тирегә баткан теге шул хатын кергән дә икән. Күрше бик калын киенгәнсең, эссе, бераз өстеңне сал дип әйтә дир. Ну ярар, свитерны салган, бу тагын дальше эшли, все равно тирләтә. Әллә ике кат штан кигән дисең, берсен сал дип әйтә дир. Бер штанын салган, аста подштанник. Кем подштанник белән тирләп караган кечтә, аннан кашынды, моннан кашынды ди. Ярар инде сал, мин бит бүлмәдә генә, кухняда азык пешерәм, син залда монда күрми бит үзеңне. Ну салган да бу эшләп ята ди, трусик майка өстеннән мебель җыеп, бер вакытны дуслар ишеккә шакылдыйлар. Ишекнең глазугына тегенең хатыны барып караса, тук суккан кебек булды ди. Бер глазукка карый, бер теге мужикка карый. Күрше мужигы белми дә мебель җыя ди. Бер глазукка карый, бер теге күрше мужигына карый. Ни эшләргә? Мужик кайткан командировкадан иртәрәк. Тегенең күрше мужигына керсә, икесен дә бетерә. Тегене ала да шкафка тыкса, киемне салырга булдыра, күрә. Карават астына тыгыр иде, сыймый, анда монда өстерәп йөри, балконга чыгарса, туңы белә, киемнәрен чортын җыйган килеш, инде бөтен нәрсәләр белән телевизор артына утырта да куя. Ну яра, мужик кергән, хатын, мин кайттым, иртәрәк кайтырга туры килде. Син миңа кофе яса, мин футбол карыйм, Рубин белән Зенит уйный дип әйтә дир. Яра, тегенең хатыны бер 15 минут кофены бутап килеп кергәчтән, тегенең мужик утырган дир телевизорга карап, күзләре шар кадәр, чәчләре торып баскан, караганда баккан теге, тегенең хатыны селкетә дир. Матурым, нәрсә булды? Син чё-то бүген не то, берәр нәрсә булды мәллә дип әйтә дир. Хатын булды, конечно, безнең квартирада мин киткәчтән аномалия. Нәрсә булды дип әйтә. Вот прикинь, Рубин белән Зенит командасы футбол уйныйлар. Рубин командасының игрогын пулидан удалить иттеләр. Безнең зал уртасыннан трусик майка өстеннән киемнәрен тоткан килеш атлап чыгып китте. Җәвит абый, тукта, тукта, син сөйлә. Гөләрә ханым, сезгә сөйләргә дә сүз бирмиләр, әйме, вакыт бирмиләр. Әйдәгез, сезнең дә бит матур, ягымлы тавышны ишетәсе килә. Бардыр бит мәзәк хәлләр. Мәзәк хәлләр. Күпме концертлар куеп, әйме, күпме сәхнәләрдә чыгыш ясап, күпме гастрольләрдә йөреп, берәр мәзәк булмыйча булмас. Гомер буена әйбәт шул мәзәк, мәзәкче була алмадым инде. Менә бөтен нәрсәне эшли беләм. Мәзәк сөйли белмим, Җәвит әфәнде. Булган хәл бардыр бит. Булган хәлне генә сөйләргә мөмкиндер. Менә Казахстанда без 2 ел рәттән Казахстанда йөреп кайттык, гастрольләрдә. Бер заман, хәзер беренче ел булды бугай ул безнең. Киттек төялеп Казахстанга. Барабыз, барып җиттек Түркистанга. Түркистан шәһәрендә килеп төштек. Хәзер анда барып төшкәч бит инде без машина көтәбез, хәзер барып җитәргә. Мәдәният үзәгенә барырга бит инде мондый машина кирәк. Аннан соң шалтыраттык та машина көтеп торабыз. Шул көтеп торган арада киемнәрне, костюмнарыбызны элеп куйдык. Бер анда бер багана тора, шунда элеп куйдык. Костюмнар, кофрларны элеп куйдык та инде хәзер торабыз, иркенләп сөйләшеп торабыз. Аннан соң бер заман машина килеп җитте. Без машинага төялдек тә, әй, күңелле рәхәтләнеп киттек тә бардык. Ә безнең костюмнар торып калган тегендә. Бер заман барып җиткәч, тегендә искә төште, костюмнар калган бит. Урам уртасында. Шуннан соң тиз генә барып алдык инде, былай костюмнар торган урынында. Менә шулай итеп, шуны гына хәтерлим, тагы ла нинди күптер инде ул, аны искә төшерергә кирәк. Флюра ханым, сезнең юрында ул костюм. Менә теге юлсы мин Камил Җәвиткә, Җәвит абый чакыргачтан, менә шулай шул передачага килгәчтән ике төрле ботинка белән килгән. Бер вакытта чыгып утырдык, ул вакытта зрительләр утыра иде инде. Мин киенеп утырдык, гармуннары тотып, утырам мин, менә монда якынрак кына утырган бер апаң минем ботинкага карый да карый. Мин әйтәм, бу минем ботинканы ошатты ахрысы дим инде. Мин замечать итмим бит иң беренче. Минем ботинканы ошатты ахрысы, мин әйтәм, каян алган дип уйлап утырадыр инде бу. Караса, бер ботинка лакированный, бер ботинка простой. Менә шушылай аякка катырып утырга туры килде ботинканы. Җәвит абый ботинканы кичә әзерләде. Алай итеп саклар. Жаным тулы моңнарым, сез дип туа җырларым. Әйтикче туганнарым, кояшлы көннәр сезгә, шәп кәеф һәммәгезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Кояшлы көннәр сезгә, шәп кәеф һәммәгезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Үткәне үтә бирсен, яңа көннәрең килсен. Һәрбер кеше һәр мизгеленең гомернең кадерен белсен. Кояшлы көннәр сезгә, шәп кәеф һәммәгезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Кояшлы көннәр сезгә, шәп кәеф һәммәгезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Исәнлек телим сезгә. Кояшлы көннәр сезгә, шәп кәеф һәммәгезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Озын гомер, бәхет, шатлык, исәнлек телим сезгә. Исәнлек телим сезгә. Татарстанның атказанган артисты Илдус Шәйдуллин! абый. Ну моны Балтачның осталары ясагандыр бу сандыкны. Юк. Азнакайлар. Азнакаймыни? Азнакайлар. А? Чебоксардан түгелме? Юк, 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 юк. Эчендә Чебоксарныкы булырга мөмкин. Эчендә булыр. Эчендә Чебоксарныкы. Дуслар, хөрмәтле кунаклар, бары гел җырлашып кына, күңел ачып кына утырдык. Әз генә башта ватарга кирәктер. Шуңа күрә ана Ирекнең баш ватып аның чәчләре коелып беткән. Ирек, син беләсеңме? Уңга 5 хәреф. Ә? Сул яктан уңга 5 хәреф. Нәрсә уйлап утыра икән бу? Менә чәч коелуы беләсеңме? Татарларның чәче каян коела? Алдан коела, еврейларның арттан коела. Син беләсеңме ни өчен? Җәвит абый, мин моның турында күп уйламаска тырышам, күп уйлашсам, тагын да катырак коела башлый. Менә наоборот уйларга кирәк. Җәвит абый, тагын беләсеңме син? Әгәр дә чәч алдан кыела икән, кеше акыллы. Әгәр дә арттан кыела икән, гулять итә. Әгәр дә арттан да алдан кыела икән, акыллы гулять итә. Юк, ни өчен татарларның башы алдан пеләшләнә, еврейларныкы арттан. Беләсеңме соң? Еврей утыра икән, шулай итеп кашып. Ничек бу татарны алдарга икән? Татар утыра, эх, ничек кенә бу еврейгә алдатмаска икән дип шуңа. Бу сандык эчендә бик борынгы әйбер бар. Ул безгә Европадан килгән. Бүген дә бу әйбер кулланышта. Һәм элек ул әйберне байлар кулланган. Европа илләрендә булгач, байлар кулланырлык булгач, димәк, бу не шухри-мухри. Ул төрле төстә һәм төрле размерда була. Төрле озынлыкта була, төрле калынлыкта була. Төрле төстә була. Төрле төстә. Моны ир-атлар кулланамы, хатын-кызлармы? Ир-атлар да куллана, хатын-кыз да куллана. Моны бөтен кеше куллана. Кием инде бу, әйме? Кием. Ничә хәреф? Бу аксессуар. Сулдан уңга 5 хәреф. Тарак. Бу әйбер, әйме? Бу әйбер. Махсус агачка яраклаштырып эшләнә. Агачка. Махсус агачка яраклаштырып. Махсус агачка. Яраклаштырып. Аны калыпта дип әйтәләр инде, аны башка төрле дә әйтәләр. Шуңа күрә бик зәвыклы итеп, матур итеп, аны бүгенге көндә дә эшлиләр, кулланалар. Читек түгелдер бит? Юк. Киздек түгелме? Юк. Урай. Ул бүген менә безнең өйләрдә бармы соң? Ба? Безнең өйләрдә бармы? Кемдәдер бар инде. Кемдәдер? Барыбызда да Кемдәдер түгел. бар. Байларда. Ул заманы килер, име? Ул иректә дә булырга мөмкин. Ул синдә дә булырга мөмкин. Хәзер юктыр. Һәм таякмы? Таяк. А? Таякмы? Вакыт замана килгәчтән. Дөрес. Бөтенебездә булырга булдыра бит әле ул. Әмма дә ләкин түгел. Бу әйбер кешенең кыяфәтен үзгәртә дә куя. Таяк белән бирсәләр үзгәртә. Эшләпә. Юк. Ну якын. Түбәтәй түгел. Якын. Яулык. А? Яулык түгелме? Якын. Шул тирәдә йөрисең, но. Баш киеме. Бу әйбер тирләтә. Тирләтә. Бүрек. Бүрек, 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 бүрек. Якын, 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 якын. Но, ул түгел. Якын шул тирәдә йөрисез. Тирләтә, нәрсә тирләтә? Синтетик материалдан да эшлиләр, натуральный әйбердән дә эшлиләр. Менә бик кирәкле. Менә үзгәртә дә куя кешене. Плащ. Шапка. Шапка. Ну, Шапка. ну. Тагын нәрсә бар? Кәләпүш. Юк, тагын нәрсә бар? Кепка. Кепка. Юк. Җәвит абый, моны белгән кешегә шушы бүләк буламы соң инде? Була. Норковый пальто түгел. Норковый шуба. Нәрсә ул, ә? Менә сиңа шулай берне кидерсәң, Әйе. син икенче кеше буласың. Инде чәч күренми. Маска. Ну? Башка кия торган бейсболка. Ну? Шапка. Точно биш хәрефме? Ә? Точно биш Кая белим хәрефме? инде хәрефен сарганмын мин аның. Калфак. Күзлек. Юк инде, юк инде, җәмәгать. Ну? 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 Менә хәзер кидерәбез инде Илдарга. Илдарга шулай берне кидерәп, үзгәрә дә куя. Нәрсә ул? Шарф. Түгелме? Театрларда кулланалар. Эшләпә. Юк инде, юк инде. Натуральный әйбердән дә эшлиләр, синтетик әйбердән дә эшлиләр. Хәтта Парик. Ой, афәрин! Үземне просто кулланган бар. Ну-ка. Ничек кияләр икән мондый? Миңа күбрәк блондинка. Рузилдән Рузилә ясады. Уже тирләтте. Рәхмәт, егетләр, ай, молодцы! Ник соң аңламыйбыз рәхәтлеген, бер бирелгән шушы гомернең. Безнең гомер бары бер мизгел бит, белмибез шул аның кадерен. Дус туганнар тату булып яшик, шатлык кайгыларны бүлешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Дус туганнар тату булып яшик, шатлык кайгыларны бүлешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Без дөньяны әллә куабызмы, әллә дөнья безне куамы? Ник соң, дуслар, сирәк күрешәбез? Дус туганлык шушы буламы? Дус туганнар тату булып яшик, шатлык кайгыларны бүлешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Дус туганнар тату булып яшик, шатлык кайгыларны бүлешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Гомер юлларыбыз сикәлтәле, үрләренә җитү бик авыр. Аралашып тату гомер итсәк, авыр юллар җиңел тоелыр. Дус туганнар тату булып яшик, яшик, шатлык кайгыларны бүлешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Дус туганнар тату булып яшик, яшик, яшик. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Исән чакта бергә күрешеп. Исән чакта бергә күрешеп. Җырлап яшик, дуслар, гөрләп яшик, исән чакта бергә күрешеп. Рузил Валиев, Азнакай! Рәхмәт. кайсыры. Кайгыларга баш имәгән өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, татар җыры, рәхмәт сиңа, татар җыры. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, татар җыры, рәхмәт сиңа, татар җыры. Мәхәббәтле, саф һәм мәрхәмәтле, күңелләрне җырлар бергә җыйды. Игелекле иттең халкыбызны. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, татар җыры, рәхмәт сиңа, татар җыры. Рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, рәхмәт сиңа, татар җыры, рәхмәт сиңа, татар җыры. Рәхмәт сиңа, татар җыры. Ох! Автор башкаручы, популяр, менә шушындый безнең композиторыбыз Флера Талипова. Монда ике пародия остасы безнең арада, икесе дә талантлы. Ирек тә, Илдар да. Шуңа күрә, әйдәгез болай итәбез. Сез жюри, так, председатель, рәис, юк, син ни, шухыр-мухыр итәсең. Менә бердән бер Быргалый, сыргалый. хәләл ди, хатын-кызларыбыз бар, арада берәү. Флера ханым, сез жюри рәисе, булар ни, комиссия членнары. Сөйләштек. Һәм мин менә шушы пародия осталарының концертын алып баручы. Икегез дә бер артистка пародия ясыйсыз. Кемнеке яхшы, шуңа бәя бирәбез. Так, кемне? Кемне әйтәбез әйдә? Мөнир, яратасың Мөнирне? Мөнирне яратам. Иҗатын хөрмәт итәм. Иҗатын хөрмәт итәм. Әйдә, Мөниргә әйтәбез алайса. Яхшы әйдә. Мөнир Рахмаевка пародия. Музыкасыз беркайчан да күрсәткәннәр булмагандыр әле Мөниргә пародияны. Юк. Шуңа мин болай гына. Инде беренче алкышлар, күбрәк, күбрәк. Мин артист, миңа приятно. Куркам югалып, калма урманда, күп төрле булса да сен олар алда, дөрләп янады. Сөю чагы, безнең гомернең дә иң матур чагы. Бибә җырлыйбыз, биеп кичтә туймыйбыз, бибә җырлыйбыз, бер тик тормыйбыз. Җырлап биеп торсын күңел, гел шулай үтсен гомерләр. Җырлап биеп торсын күңел, гел шулай үтсен гомерләр. И минем коронный. Әйтәм бит, Чебоксарский алар иң шәбе. Yes! Рәхмәт! Hey, дуслар, куллар күбрәк, күбрәк, күбрәк. Hey! Күбрәк, күбрәк. Әйтерсең лә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек. Ә күңелдә булган дәртем 18-дәге кебек. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 тулса да, яшәү рәхәт, дуслар булганда. Ә мин әле яшь, 30 тулмаган, ләкин 30-га ерак калмаган. Һич тә борчылмыйм, 60 тулса да, яшәү рәхәт, дуслар булганда. Һич тә борчылмыйм, 60 тулса да, яшәү рәхәт, дуслар булганда. Яшәү рәхәт, дуслар булганда. Яшәү рәхәт, дуслар булганда. Hey, дуслар, куллар күбрәк, күбрәк, күбрәк. Hey! Yes! Браво, афәрин! Илдар Ямалиев! Илдар, кара әле. Юк, Мөнирнең бит ана шундый фишкасы бар. Ул бит бер көнне 5 җирдә, 3 җирдә чыгыш ясарга ярата. Малай безне белсә, әйме, аңа моның кадәр тилмерәсе дә булмаячак. Сезне генә җибәрә. Ие, безне генә җибәрә. Да, жюри рәисе Флюра ханым. Бу ике егеткә дә мин беренчелекне бирер идем. Икесе дә матур, икесе дә ошады. Икесенә дә икенче урын бирер идем дигән. Икесенә дә. Так, жюри әгъзалары. Риза. Син кемгә тавыш бирәсең? Риза. Риза, мин гомумән риза. Егетләр, талантлар, талант ияләр. Зур рәхмәт, Флюра ханым. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр, кәефләр ничек? Ну, кәеф тагын да күтәрелеп китсен өчен, Ирек, синнән тагын бер музыкаль күчтәнәч. Казан сәлам! Таралып беткән бер авылны очыма тутырып җыйдым мин. Элек анда гөрләгән зур колхоз, ә хәзер о-о-о сыхып. Мин сине бирмәм бер кемгә, бирмәм бер кайчан ятларга. Үзем эшли алмый башлагач, калдырырмын газиз улыма. Мин сине бирмәм бер кемгә, бирмәм бер кайчан ятларга. Үзем эшли алмый башлагач, калдырырмын газиз улыма. Габделфәтнең тагын бер дошман артты. Алла сакласын, Алла сакласын. Ансы да шундый спискка куймасын тагын. Икенчесе Гөлсирин Абдуллина. Күз алдына китерегез, Гөлсирин Абдуллина артист булмаса, бер авылда кибетче булып эшли икән. Кайткан товардан авыз итегез, башка кибеттә очсыз димәгез. Йөзләрем ямьле, суларым тәмле, кабарып пешкән икмәк тә тәмле. Афарин! Һәм инде минем иң яраткан артистларымның берсе, без аның белән общежитиедә укыганда бергә тордык, Илнат Фархуллин. Күз алдына китерегез, Илнат Фархуллин артист булмаса, авылда көтүче булып эшли икән. Һәм Илнат тарала башлаган сыерларны җыя көтүдә. Күңел ташый, җанны ашый, сыерларым кача башлый. Көтүдә йөргән сарыклар күзгә карап бәбә диләр. Ак сарыкларны күрдем, качкан сыерларны белдем. Куып җитеп артларыннан, сыртларына берне бирдем. Ак сарыкларны күрдем, качкан сыерларны белдем. Куып җитеп артларыннан, сыртларына берне бирдем. Ла-ла-лай, ла-ла-лай-лай. Афәрин, дустым, шул кадәр. Менә, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле кунаклар, җырларыгыз өчен, кәмитләрегез өчен, мәзәкләрегез өчен һәм менә шушындый пародияләр өчен зур итеп рәхмәт. Киләчәктә дә шундый күркәм матур очрашулар булсын, иҗади уңышлар, кайда да тамашачылар көтеп каршы алып торсыннар. Зур рәхмәт! Ә бүгенгә сау булыгыз, исән сау булыгыз, дуслар. Без сезне яратабыз. Опа!